галимнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, безләрне тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау һәм мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер, һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Абдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип итсә иде. Аллаһ Раббыбыз бу дөньяда әгәр дә кемне дә булса үзенең гаделлеге белән хак юлдан яздырса, аны беркем дә бүтән туры юлга чыгара алмас. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә үзенең рәхмәте белән кемне дә булса иманга, һидаятка китерсә, аны беркем дә бүтән адаштыра алмас. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәъд, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз Куръанда безгә хәбәр итә: "Инна иддәтәш шухури индаллаһи 12 шәһран фи китабиллаһ." Дөрестлектә, Аллаһ каршында айларның саны 12дер. يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Шулай итеп, җирләрне һәм күкләрне яраткан көннән бирле Аллаһ хузурындагы китабында язылды. Һәм айларның 4-се харам булган айлар. Ушбу хөкемнәр тугры һәм үзегезгә шул айларда зулымлык кылмагыз, зулымлык китермәгез диде. Әйе, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә безгә вакытны бүлеп бирде, айларны бирде. Һәм шул айларның 4-сен махсус харам айлары дип атады. Һәм без җәмәгать бу көннәрдә Рәҗәб айына кирдек. Һәм Рәҗәб айы ул тыйылган айларның, харам айларның берсе булып тора. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадистә хәбәр итә, һәм ул хадис Сахих Бухари хадисләр җыентыгында килә. Пәйгамбәрбез әйтте: "Ел дәвамында 12 ай бар. Аларның 4-се тыйылган айлар, харам айлары. 3-се бер рәттән килә: Зулқиъда, Зулхиджә һәм Мухаррам, һәм 4-нчесе Җумада белән Шәгъбан арасындагы Рәҗәб айы" дип әйтә Пәйгамбәрбез. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, димәк, Рәҗәб айына, харам айына кирдек. Нәрсә соң ул харам айы? Харам айы, ягъни тыелу айы. Бу айда һәм ушбу айларда, 4 айда кайсы бер гамәлләр тыела. Һәм бу гамәлләр, бу гөнаһлар Аллаһ хузурында гади генә гөнаһ булып калмый. Һәм Аллаһы Тәгалә безне кисәтә һәм нәрсә ди? Бу айларда, бу вакытта үзегезгә зулымлык китермәгез, үзегезгә зулымлык кылмагыз дип, безгә бу айларның зур дәрәҗәсен һәм харам айларындагы башкарылган гөнаһ гади гөнаһтан авыррак икәнлеген безгә хәбәр итә. Һәм шулай галимнәребез моңа өстәп нәрсә дип әйтәләр? Һәм ушбу 4 айда башкарылган изгелек ул Аллаһ каршында тагын да зуррак изгелек булып язылыр дип әйтә. Һәм менә шул нисбәттән, шул сәбәпле Аллаһы Тәгалә бу айларны харам айлары дип атады. Һәм Катада исемле зур бер галим бу аятны тәфсир кылганда безгә булай ди: харам айларында зулымлык кылу, проявлять нечестие, проявлять несправедливость в запретных месяцах, это у Всевышнего будет записано как больший грех дип әйтә. Зуррак гөнаһ булып языла ди. Һәм ул гөнаһның хатасын
төзәтү тагын да авыррак була ди. Башка айларда алай түгел дип әйтә. Шулай итеп, Аллаһы Тәгалә үзенең хузурында дәрәҗәсе булган, әһәмияткә ия булган кайсы бер урыннарны, вакытларны, фәрештәләрне һәм хәтта кешеләрне сайлап алды. Һәм фәрештәләр арасында пәйгамбәрләргә Аллаһның сүзен җиткерүче фәрештә Җәбраил фәрештәне Аллаһ Тәгалә зурлады. Һәм шулай ук кешеләр арасында иң хәерле кешеләр кемнәр алар? Кем нинди кешеләр иң зур дәрәҗәгә ия булганнары? Ул җәмәгать пәйгамбәрләр һәм илчеләр. Пәйгамбәрләр, нәбиләр һәм расуллар. Һәм шулай ук җирләрдән дә иң изге урыннарын сайлап алды. Ул безнең Мәккә, харам, тыюлык җире һәм пәйгамбәребезнең Мәдинәсе, пәйгамбәребезнең мәчете һәм шәһәре. Айлардан Аллаһы Тәгалә Рамазан айларын һәм харам айларын сайлап алды. Көннәрдән җомга көнен сайлады. Төннәрдән Кадир кичәсен сайлады. Шуңа күрә Аллаһ бөекләгән әйберләрне сез дә бөекләгез. Сез дә улуглагыз һәм Аллаһ тыюларыннан сакланыгыз дип әйтә ушбу галим. Һәм менә моңа өстәп нәрсә әйтәсе килә, мөхтәрәм җәмәгать. Рәҗәб айы башлангач, димәк, безнең Рамазанга бик әз генә вакыт калып бара. Чөнки Рәҗәб 30 көн, Рәҗәбтән соң Шәгъбан, Шәгъбаннан соң Рамазан. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, Рамазан зур ай, әһәмиятле ай, ураза айы, Кадир кичәсе булган ай. Без үзебезне менә шул изгелек вакытына әзерлибезме? Без үзебезгә исәп-хисап, отчетность ясыйбызмы? Менә җәмәгать ел ахырларында ниләрендә налоговая отчетность дигән әйбер бар. Бухгалтерлар сразу эшкә чумалар, шутлый башлар, НДСлар, фәләннәр, төгәннәр, әйме? Яки ниде дә булса мәктәптә, яки университетта укучы шәкерт, студент, ученик, ул нәрсә эшли? Ел ахырында тырышып, бөтен койрыкларын, хвостларын яба, билгеләрне төзәтә башлый, шулай бит. Яки мәсәлән, нинди дә булса бер эш башкаручы заказчикка үзенең эшен тапшырганда, ул бөтенесен дөрестләп, матурлап тапшырырга ашыга. Җитешсезлекләре калмасын, недочетлар, недостачалар, әйберләр булмасын дип, алар бик каты кайгыралар, мөхтәрәм җәмәгать. Без үзебезгә менә шушындый отчетность ясыйбызмы? Үзебезнең гамәлләребез турында уйлап караганыбыз бармы? Һәм менә бу җәмәгать Рәҗәб айы ул безгә тагын бер тапкыр искә төшерергә тиеш, безнең Рамазан якынлаша. Рамазан килә. Һәм галимнәребез алар һәр вакыт 6 ай дуга кыла торган булганнар. Рамазаннан соң, я Раббым, уразаларымны, кылган намазларымны кабуллардан кылсаң иде дип дуга кыла торган булганнар. Һәм Рамазанга хәтле 6 ай, я Раббым, безне якынлашып килүче Рамазанга ирештерсәң иде дип Аллаһтан сорап дуга кыла торган булганнар. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, үз гамәлләребезне тикшереп, үзебезгә карап, тәкъвалыгыбыз нинди хәлдә икәнлеген үзебездән сорарга, эзләнергә тиешбез. Һәм Аллаһы Тәгалә Аллаһны зикр итү күңелне һәм йөрәкләрне тынычландыра дип әйтә. Ләкин бу тынычлык, җәмәгать, күңел тынычлыгы, жан тынычлыгы ул бары тик тәкъвалык белән генә килә. Һәм шуңа күрә Аллаһы Тәгалә аны хәтта иң затлы кием дип тә атады. Аллаһ Раббыбыз А'раф сүрәсендә әйтә: "Я бани Адама, قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير." Ey Adam балалары, biz sizgә киемнәрне, гауратларыгызны каплар өчен һәм үзара зиннәтләнер өчен иңдердек ди. Әмма ләкин тәкъвалык, Аллаһтан курку,
ул иң күркәм, иң камил булган киемдер дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә Аллаһы Тәгаләгә якынайырга тырышсаң, әгәр дә гамәлләрең тәкъвалы булырга дип тырышсаң, яки изге вакытларны иң яхшы рәвештә үткәрим дип тырышсаң, без җәмәгать Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен башкарыла торган гамәлләр тәкъвалы рәвештә үтәлсеннәр дип тырышырга тиешбез. Һәм һәр вакыт эшләребезне тикшереп торырга тиешбез. Мин бу эшемне кем өчен эшләдем? Нәрсә өчен эшләдем? Мин бу эшемдә Аллаһ ризалыгын өмет иттемме? Яки берәр кешегә ошау, яки берәр нинди дә булса дөньяви максат өчен башкардыммы? Мин бу эшемдә ихласлы булдыммы? Яки башында ихласлы, ахырында как пойдет булдымы? Юк, җәмәгать. Алай булырга тиеш түгел. Һәр вакыт эшләребезне, кечкенә генә кылган изгелегеңне дә карарга, тикшерергә тиешсең. Кешенекен түгел, үз изгелегеңне тикшерергә тиешсең. Үзеңә карарга тиешсең. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, иман иясе, тәкъвалы бәндә, ул берәр нинди изгелек эшләсә, булды, бетте, котылдым дип уйламый җәмәгать. Ул аны карый, кабул булсынмы? Кабул булдымы икән? Дөрес булдымы икән? Ихласлы булдымы икән? Дип борчыла мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә шул ук намаз мәсәлән, әйме, Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм намазга бик тә әһәмиятле итеп карады. Һәм аның күп кенә хадисләрендә хәтта төнен йокламыйча намазда басып торганы хәбәр ителә. Аның өчен изгелек җиңел генә гади бер әйбер түгел иде. Гыйбадәт җиңел генә, тиз генә, шалт-шылт 5 минут эчендә эшләдем дә, теперь гуляй в поле дип башкармады җәмәгать. Юк. Хәтта Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең рәхәтлеген намазда таба торган булды. Һәм Билал, Пәйгамбәребезнең азанчысы, муәззине, Пәйгамбәребез аңа әйтә иде: "Эй Билал, әйдә камәт төшер" ди. Әйдә камәт төшер, безне намазда ял иттер дип әйтә иде Пәйгамбәребез. Ягъни намаз укып, камәт төшереп, намаз башлана, һәм Пәйгамбәребез намазында күңел тынычлыгын таба. Рәхәтләнә, тәм табып башкара. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, тәкъвалык гыйбадәтне кылганда тиз генә эшләдем һәм котылдым түгел. Тәкъвалык гыйбадәтеңне башкарганда аның сыйфатын дөрес итеп эшләп, тәмен табып һәм ахырдан кабул булса иде дип өметләнү менә шул була мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шулай ук Аллаһы Тәгалә Раббыбыз да безгә бит намазның күп кенә файдаларын безгә үзе хәбәр итә. Ә без ул файдаларны җыярга ашыкмыйбыз. Без аны тырышмыйбыз. Безнең өчен намаз нигәдер гадәти бер эш, галочка. Эшләдем, башкардым, бетте, все, оныттым. Уже мәчеттән чыгып китүгә, яки өйдә намазлыктан читкә басуга, уже нәрсә укыганыңны да, нинди намаз башкарганыңны да онытырга мөмкинсең. Ә бит Аллаһы Тәгалә әйтә: "Иннас-салата тәнһа анил фахшаи вал мункар." Дөрестлектә намаз бузыклыктан һәм фәхишлектән кешене тыя дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Менә шул тыюны үзебездә сиздекме без җәмәгать? Безнең намазларыбыз авызыбызны бузык сүзләрдән, фәхишле сүзләрдән безне тыямы ул, юкмы? Һәрберебез шул сорауны үзебезгә биреп, шул сорауга җавап табырга, тырышырга тиешбез мөхтәрәм җәмәгать. Шулай ук садака булсынмы, яки закат булсынмы җәмәгать, ул изгелекләрне эшләгәндә без җәмәгать тәкъвалы булдыкмы? Ярар, закаты аны мәсәлән алып байлары бирә, аны ярар, аны махсус кешеләр бирә, син закат бирмисеңдер, ярар. Әмма ләкин садакасы, садака биргәнең бардыр бит. Менә шул садаканы биргәндә йөрәгеңдә нинди ниятләр иде? Нинди теләкләр иде? Тәкъвалык булдымы? Ихласлык бар идеме? Менә бу җәмәгать әлбәттә зур сорау. Ә бит без белергә тиешбез. Кеше нинди дә булса изгелеген,
нинди дә булса гыйбадәтне башкарганда, верующий должен помнить, когда он совершает любое благое дело, любое поклонение, он должен помнить то, что оно принимается Всевышним только лишь при соблюдении двух вещей. Первое – искренность, ихлас, и второе – соответствие основам шариата. Без этого дело оно просто улетучится. Не будет никакой пользы от этого. Хамшуңа мухтарам жамағат, изгілік қылғанда, зор садақаң болсынмы, кешкене садақаң болсынмы, шуны бергенде сенің йөрәгеңдә нәрсә иде? Нинди теләк иде? Тәкъвалык идеме? Ихласлык идеме? Аллаһ Раббыбызның инде әҗер савабын өмет итү идеме? Яки үзеңне күрсәтү, сториска төшерү, буларга хәбәр итү, кич белән кайткач хатыныңа сөйләү, менә хатын карале, бүген мәчкә кирдем, анда акчалакка салдым. Бүген тигене күрдем, моңа шулай бирдем. Бүген өченчесен күрдем, аңа ипи сатып алып бирдем. Кайбер бер кешеләр җәмәгать алай әйтмичә, алар тынычлана алмыйлар. Алар шуны сөйләмичә, кешегә хәбәр итмичә, он думает то, что как будто это дело, как бы он зря сделал, если об этом никто не узнает. Бу җәмәгать бик зур йөрәкнең шире. Кеше изгелек кылганда Аллаһ Раббыбыз күрде дип, шуның белән канәгатьләнергә тиеш. Башкалар күрсә әлхәмдүлилләh, башкалар күрмәсә дә, бу синең күңелеңне төшерергә тиеш түгел. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Раббыбыз, галәмнәрнең Раббысы, ул шундук күрде, белде һәм синең йөрәгеңдә нәрсә булганлыгын аңлады. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, шулай ук хаҗ булсынмы, гомрә булсынмы, без ул изгелекне башкарганда, без Аллаһ ризалыгын өмет итәбезме? Яки чит илне күреп кайтыйм әле, йөреп кайтыйм әле, дөньяларны, как раз зәмзәм биткән иде, как раз финиклар биткән иде, аны алып кайтыйммы? Яки матур карточкалар төшерергә, фотолар ясарга барып кайтамы җәмәгать? Бу бик зур сорау. Һәм шуңа без хәтта гомрә булсынмы, хаҗ булсынмы, анда барганда нәрсә өчен мин анда барам дип үзебезгә сорау бирергә тиешбез. Һәм җәмәгать безнең беренче урында, һәм кайсы бер вакытта хәтта бердән-бер безнең максатыбыз Аллаһка гыйбадәт кылу булып торырга тиеш. Ни өчен? Чөнки хаҗ өчен, гомрә өчен бирелә торган изгелекләр, алар җәмәгать сумнар белән исәпләнми. Алар доллар белән исәпләнми. Һәм синең кайсы бер вакытта ниятең үзгәрү сәбәпле син Аллаһ вәгъдә иткән зур әҗерләрдән мәхрүм калырга тиешсең. Ул әҗерләр бик зур җәмәгать. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Таби'у байнал хаҗҗи вал умра" дип әйтә. Хаҗ белән гомрәне һәр вакыт кылыгыз ди, аралаштырыгыз ди, бер-бер артлы кылыгыз ди. Чөнки алай эшләсәгез, сездән фәкыйрлек китер дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шулай ук гомрәдән алып икенче гомрәгә хәтлек синең гөнаһларың ярлыкканыр дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шулай ук тагын бер хадистә хаҗның бердән-бер җәзасы, бердән-бер бүләге, единственная награда за хадж это рай дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Ул җәннәт дип әйтә. Һәм шуңа күрә менә шул җәннәт өчен тырышырга кирәк. Аңа җиңел генә булмый. Җәмәгать 5-звездочный гостиницада ятып кына, рәхәтләнеп, бут күтәреп, әйме, 2-3 көнгә мәчеткә бер барып килеп, башка бер изгелек кылмыйча җәмәгать аңа ирешеп булмый. Аның өчен тырышырга кирәк. Яки үзеңне ачуланышудан, үзеңне төрле бузык гамәлләрдән, ызгышудан, ай-хай кайсы бер вакытта бик авыр сакларга, әмма ләкин шул әҗерне өмет итеп, син үзеңне саклый алырга тиешсең җәмәгать. Һәм шуңа күрә нинди генә изгелек эшләсәң дә, ул изгелегеңне, ул гыйбадәтеңне нәрсә өчен мин аны эшлим? Нинди минем максатым? Какова моя цель от этого поклонения? Зачем я это делаю? На что я надеюсь дип үзебезгә сорау бирергә тиешбез. Һәм әлбәттә иман иясе өчен иң беренче максат, иң беренче урында торучы ул Аллаһның ризалыгы, тәкъвалык, ихласлык булырга тиештер. Һәм Аллаһ Тәгалә Куръанда безгә хәбәр итә: "Иннама ятақаббалуллаһу минал муттақин" дип әйтә. Аллаһ бары тик тәкъва ияләреннән генә
аларның изгелекләрен кабул итә дип әйтә. Димәк, синдә әгәр дә тәкъвалык булса, гамәлләрең дә кабул була иншаллах. Димәк, син, һәммәбез, мин дә, сез дә, бөтенебез дә шул тәкъвалыкка омтылырга тиешбез, мөхтәрәм җәмәгать, һәм Аллаһ Тәгалә ризалыгын эзләргә тиешбез. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Раббыбыз Коръәндә әйтә: "Ва юнәҗҗилләһу аллазина аттақау бимафазатихим ла ямассухумус-су ва ла хум яхзанун." Аллаһ тәкъвалы булганнарны коткарыр, һәм алар зур уңышка ирешерләр. Нашарлык аларга бер кашанда тимәс, һәм алар бер кашанда кайгыда булмаслар дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм менә бу җәмәгать, бу аятта Аллаһ Тәгалә шарт куя. Тәкъва булса, сиңа нашарлык тими. Тәкъвалыгың булса, син уңышка ирешәчәксең. Тәкъва булсаң, сине Аллаһ Тәгалә коткара. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, мөселман башкара алырлык иң зур инвестиция, самая лучшая инвестиция, которую мы можем сделать, это проявить в себе богобоязненность, тәкъва. Тәкъваны булдыру җәмәгать. Чөнки шул тәкъвага ирешсәң, шуңа барып җитсәң, битте. Иншаллах, ахиратың да синең күркәм рәвештә булачак, җәннәт әһелләрдән булачаксың. Һәм бу дөньяң да җәннәт нигъмәтләре, һәм бу дөньяда синең инде бәла казалардан имин булып, Аллаһ Раббыбыз әйткәнчә, нашарлык тимәс дип бу дөньяда яшәрсең, Аллаһ Раббыбыз әйткәнчә. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә Раббыбыз безгә тәкъва булыгыз дип кенә әйтми. Ул безне чакыра, ул безне өнди, ул безне кызыктыра. Нәрсә ди? Тәкъвалы булсаң, уңышка ирешерсең. Нашарлык тимәс, кайгырмассың, кайгыда булмассың дип Аллаһ Тәгалә безгә вәгъдә итә. Һәм шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, Ибраһим алейһиссалам һәм Исмәгыйль, аның улы Исмәгыйль Мәккәдә Кәгъбәтулланы төзеп бетергәч, алар Аллаһка дуа кылдылар. Аллаһтан сорадылар. Һәм Бакара сүрәсендә аның сүзләре килә. Аллаһ Тәгалә әйтте, Ибраһим алейһиссалам дугасы: "Раббана тaqabbal минна, иннака антас-сами'ул алим." Эй Раббыбыз, бездән бу эшне кабул ит, дөрестлектә син ишетүче һәм белүчедер дип әйтә Ибраһим алейһиссалам. Уйлап карагыз, Ибраһим һәм Исмәгыйль, алар иң дәрәҗәле Аллаһ йортын төзеделәр. Иң хәерле мәчет, иң күркәм Аллаһ йорты, Кәгъбәтулла. Ләкин шуны эшләгәч тә, шуны Аллаһ әмере белән башкаргач та, Ибраһим нәрсә өчен борчылды? Кабул булыр микән, юк микән? Һәм шуңа Аллаһтан сорады: "Эй Раббыбыз, бездән бу эшне кабул итсәң иде", дип алар ялвардылар. Һәм монда җәмәгать һәммәбез өчен бер үрнәк булып тора. Нәрсә генә эшләсәң дә, "Я Раббым, бу изгелегемне кабул итсәң иде", дип сорау җәмәгать, менә шул безнең кулыбыздан килә торган бер эшебез булып тора. Һәм шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, әйтергә кирәк, кыямәт көнендә уңышка ирешүчеләр, җәннәт әһелләреннән булучылар, алар һәммәсе бары тик Аллаһ рәхмәте белән генә җәннәтле булачаклар. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Белегез, сезне берегезне дә эшләгән эшләрегез җәннәткә кертмәс" дип әйтә. Гамәлегез сәбәпле генә җәннәтле булмассыз дип әйтә. Һәм шунда сахабалар шакката башлыйлар: "Эй Аллаһ илчесе, хәтта син дә үз гамәлләрең белән генә җәннәткә кирмәячәксеңме?" дип сорагач, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Хәтта мин дә кирә алмам ди, илля айятагаммадини Аллаһу би рахматих", дип әйтә. Илля мәгәр Аллаһ Тәгалә миңа үзенең рәхмәтен насип итмәсә дип әйтә. Димәк, Пәйгамбәребез бу хәтле изгелекләр эшләп, бу хәтле тәкъвалыкка безгә үрнәк күрсәтеп тә, ул да җәннәт әһленнән булырга дип, бары тик Аллаһ рәхмәте белән генә булырмын дип әйтте. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, тәкъвалык, Аллаһка ялвару, Аллаһтан сорау һәм гамәлең кабул булсын дип дуа кылу, менә моны без җәмәгать башкарырга
тиешбез. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә безне сөендерә. Аллаһы Тәгалә ди, изгелек кылучының эшен югалтмый дип әйтә. Бер кайда куймый. Ул аны исәпләячәк, ул аңа әҗерен бирәчәк дип әйтә. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз һәммәбезне дә тәкъвалы кылса иде, һәм кылган изгелекләребез, гамәлләребез, гыйбадәтләребез кабуллардан булса иде, һәм Пәйгамбәребез Мухаммад белән саллаллаһу алейхи ва саллям бергә җәннәттә, җәннәт әһелләреннән булып, җәннәт сый-хөрмәтләреннән, ризыкларыннан авыз итәргә насип әйләсә иде. Амин. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.